Ассаламу алейкум, мухтарам миллеттешлер, татарлар тапшыруының бүгінгі шығалышында біз атна дауымында халқыбыз тұрмышындағы қайбір мүхим уақиғаларына барларбыз. Студияда мен Инсаф Абдулла. Түркі халықлар, түркі театрлар қабаттан иқтибар өзегінде. Башқалада 14-ші халықара Нәуруз фестивалі көрілі. Сәнғат сүйуші тамашашылар 8 күн бойы түрлі миллет ижаты білен танышалы. Матур ела бойынша фестиваль ел сайын нинди да болса бір халықтың театрына бағышлана. Бұл Башқұртстан Республикасы Мәжит Ғафури есімдегі театр ұйышуға 100 жыл толу ұңайынан башқұрт театрлары сайланылды. Нәурузге түркі болмаған иллерде тартыла. Узған илларда бірде Литва, Венгрия театрлары шақырылса, бұл Румыния. Барысы хақында толырақ хабаршымыз Ләйсән Хажиева. Милли тілләр, милли театрлар бәйрәме, туғандаш халықлар үшін тантана, фестиваль олар үшін жилышып, орлашу, дуслашу урыны. Быйыл Нәурузга 29 театр коллективы килгән, 14 төрле милләт вәкилләре катнаша. Ел сайын без 40-тан артық, 60 заявка килгәннәре бар, быйыл бик күп заявкалар булды. Без 70% театрларга, коллективларга отказ бирген мәжбүрбез. Чөнки иң-иң-иң-иңнәрне сайлыйбыз. Фестиваль милли телләргә игътибарны юнәлтә. Ул беренче чиратта шуның белән кадерле дә. Безнең фестиваль өчен рус теленнән үз туган телләренә тәрҗемә итәләр әсәрләрне. Бик авыр ситуация телләр белән. Һәм ул ничектер менә минемчә милли телләр Россиядә бар, алар кирәк дигән шундый зур, менә безнең фестивальбез шундый зур исбатлау. Знать поближе друг друга, и, конечно, нас объединяет история, так как тувинцы тоже древний тюркский язык, именно мы владеем древним тюркским языком, которые в 6 веке наши предки оставили каменных изваяниях, все эти рунические письменности. И мы все еще 70% мы между собой разговариваем эти слова. Фестиваль быйылдан шоу-кейс үткәре башлай. Спектакльләрне карарға Франция, Германия, Норвегия, Мажарстан, Иран, Түркия, Грузия продюсерлары килде. Фестивальнең оештыручылары милли театрларға өстәмә иғтибар юлларын эзлей. Без өткән ел кошаклар спектакль белән катнашкан идек. Елдан ел елен әбізді ахырысы бу фестивальге. Хәм аның масштаблары кеңейсә дә. Менә бүген инде бигрәк тә дулкынланабыз. Казан тамашачылары фестиваль ничек безнең спектакль безне кабул итәр. Әлмәт театры «Тынлыкта гына урын бар» исемле фәлсәфи трактат белән килгән. Башта ясадык төрле этюдлар. Эзләнешләр булды. Бер төрле эшләп карадык, икенче төрле эшләп карадык. Режиссер эзләнүдә булды, без эзләнүдә булдык. Миңа калса бу яңа бер булгач, ул бик тә кызык. Үзең өчен яңа тәҗрибә буларак. Хәзерге көндә сүзнең кадере булмау турында. Чөнки кешеләр хәзер сүзне кирәк булганда да, кирәк булмаганда да кулланалар. Һәм ул спектакль кешене уйландыра. Режиссер Туфан Имамеддинов куйган спектакль бик үзенчәлекле килеп чыккан. Ул гел икенче төрле. Аны кемдер физик театр дип атый, Европа стилендә дип әйтәләр. Менә безгә өлкәнрәк буын артистларына монда катнашу, аны өйрәнү, аның эшенә керү, нәрсә икәнен аңларга тырышу үзебезгә тоже бик кызыклы булды. Беренче елларда тамашачы азырак жылса, хәзер һәрбер спектакль тулы заллар белән үтә. Театраль фестивальне бик көтеп алдык. Ташларны җыяр вакыт диләр. Тувадан, Бурятиядан, Башкортстан, Чуашстаннан, Таджикстаннан бик күп төбәкләрдән килгән театраль коллективларны бик сагынып көтеп алдык. Тыва Республикасы театры Шодаган исемле музыкаль поэма алып килгән.
Пистинг по шиисте Александр Таржанин был за Бишкбан, поэмазы был за Чадаган, шиискен режиссер был за Сайдаш Монгуш, по шиите был за Юш коллектив, кишитурер был за Виктор Когола, Техокжимши театрный театр, сиде был за Национал оркестр, пистинг таванын, Юште был за барабанщик терни. Традиция бойынша бірінші, икінші орындар беру юк. Туа Национал оркестр, Туа Национал театрный, Пошагламды болзам проектизи 2017 жылда тростунган болуптур. Жак берге болса чуге пошиним жар торозук баанул дейр болса мен бодунун бодалымда болса. Тува көгүшүм биздин атак белиристен артыркман көгүшүмүз жадаган деп болса шагламды көгүшүмнү болса чоңга эп бередип. Быйылгы Наурус фестивалинин ыктыбар үзегинде Башкортстан театрлары. Фестивальда катнашуу биздин үчүн зур жоопкерчилик да, зур курулук да кечиребиз. Аллага шүкүр зур шатлык менен келип жеттик. Гирак ораны жакын айтып, биздин неме менен үзүн селеклетип айтайын, биздин спектакльде балалар катнаша. Мына өсмүр вакытын улардын белеке вакыттары арттарынан ийерип жүрүй. Сунун менен ул үзүн селекле, сунун менен ул кызыклы. Сонун менен ул Мустай Карим инде ул повесть булгала, ул драма эсери булмагала, унун тилинин матурлугу, яңгырашы. Фестивалдын ябылуу тантанасы 8 июнга белгиленген. Лейсин Хожиева, Татарлар, Казан. Түмөн өлкөсүндө Сүлейман окуулары 22-нчи тапкыр уза. Шагыйр Булат Сүлейманов истелигине багышланган әлеге окуулар Сибир татар тили, мәдәнияте һәм мирасы проблемаларын күтәрә. Фәнни гамәли конференция галимнәренә, җәмәгатьчелекне, педагогларны һәм укучыларны берләштерде. Татар телен саклап калу мәсьәләсе һаман да иң кискен мәсьәләләрнең берсе. Алдагы язманы карыйк. Сибир шагыйры Булат Сүлейманов истелигине багышланган фәнни гамәли конференция һәр вакытта да шагыйр сүзләренә язылган Сибир гимны белән башлана. Бунтар шағыр мұннан 22 ел әлік ватандашлары білен әлігі конференцияны ұйыштыра. Булат Сүлейманов уафатынан сын, ол аның есімі білен ұза башлай. Әлігі конференцияда Сибір татарларының тіліне, мәдәнияте һәм ғырыф ғадәтлеріне қағылышлы кескін мәсәлілер көтәрілі. Бұл сөйләшулерге хүкімет ағзалары да қошыла. Мы сейчас прорабатываем вопрос о том, чтобы оказать уже государственную поддержку и самодеятельным национальным творческим коллективам, которые есть, потому что в районах имеются такие местные такая филиальная сеть НК, что требуется и сценические костюмы. Түмән өлкәсе фән һәм мәгариф департаменты директоры Алексей Райдер татар авылларында модульлы мәктәпләр төзергә вәгъдә бирде. Аның бу сүзләре татарлар күпләп яши торган авылларда мәктәпләр ябылыр дип борчылган укытучыларны бераз тынычландыра төште. Зур Карагай авылыннан Булат Сүлейманов тормышына һәм иҗатына багышланган театраль күренеш әзерләп алып килгәннәр. Нәкъ менә шушы авылда шагыйр мәктәптә укыганда беренче шигырьләрен яза башлаган. Безнең Карагай авылында инде Карагай урта мәктәбе. Шу мәктәптә 70-тән ашыграк инде балалар укыйлар. Мәктәптә атнасына 2 мәртәбә татар теле укытыла һәм буш вакытта балалар мәдәният йортына төрле түгәрәкләргә йөриләр. Без инде менә таң йолдызында катнашсак та шунда инде тырышабыз балаларга Булат Сүлеймановның шигырьләрен бергәле, Фәхриҗамал Утяшеваның үзебезнең менә инде Сибир татарларыныңкы шигырьләрен бергәле тырышабыз балаларга. Все-таки телебез югалмайды. Зур Карагай авылы халкы Булат Сүлейманов укыган мәктәпкә истәлек тактасы куярга һәм шагыйрның Супра авылындагы йортын тыргызуны сорадылар. Чикче урта мәктәбенең 10-нчы сыйныф укучысы Рузанна Фастуллина Булат Сүлейманов фикерләренең дәвамчысы дип саный үзен. Мин бик яратам. Аны мин шулай белдерәм. Менә безнең төмән диалекты ул аерылып тора әдәби теленнән. Шулай ук менә дусларым белән берәй олимпиадада җыелышсам, лагерьларда анда бөтен регионнардан җыелабыз. Мин анда минем туган татар диалектымда сүзләрне әйтәм, әсәрләрне аларга күрсәтәм. Аларга бик кызык бу. Сүлейман укулары быел Төмән өлкә фәнни китапханәсендә уза.
Файда Сибир түбәгендә иҗат итүче язучыларның әсәрләреннән күргәзмә оештырылган. Музей фондында якташларның иҗатын бик кадерләп саклыйлар. Ләкин Булат Сөләйманов башлап язган шигырьләре басылган беренче карлыгачлар җыентыгының күчерелмәсе генә куелган. Безнең укымышлы ученыйлар булсыннар иде. Продолжали бы приезжать, писать работы. Булатовның архивы бер ертә туплансын иде. Менә бу өч китаптан башка ни китаплар, ни язган абыйбыз. Менә это, конечно, очень важно. Югалмасын архивы Булат Валикавичның. Келесі буынларға әдәби мирасын қалдыру үшін шағирдің тулы архивін болдыру бик керекті ғамәлілерінің бірсі. Шағирдің өз халқына һәм туған тіліне болған мәхәббәті хақында конференцияда шығыш ясаушыларының һәр бірсі іс қалды. Бұ яра бүгін де сарқи. Туған тілін сақларға халықының өз аңын үстірерге керек. Біздің төп мақсатыбыз өзіміздің татарлықны жоғалтмасқа, татар тілімізді жасатырға, ауылларда, мектептерде оқытырға. Һәм инде безнең үз халкыбыз хөрмәт итсен иде үзенең туган телен, оялмасын иде үзенең теленнән. Менә шул максатлардан чыгып без ел саен Сөләйманов укуларын үткәрәбез һәм үзебезнең күренекле шәхесләребезне күтәрәбез. Элек без студентларны чакыра идек, Табольскидан, Төмәннән, хәзер татар бүлекләре ябылды. Хәзер инде беренче планга без куябыз мәктәпләрне. Фәнни гамәли конференцияга Луиза Шамсетдинова фикердәшләре белән фәнни әңгәмәләр оештыру максаты белән килгән. Ләкин аның белән сөйләшердәй галимнар бик аз табылды. Булат Сөләймановның якын дусты Әнәс Гайтов та килә алмаган. Луиза ханымның фикеренчә, Сибир татарлары мирасына бәйле мәсьәләләр еллар буе бер үзгәрешсез кала. Аның эше күп, аның кылган өлеше, керткән өлеше күп. Аны без яратабыз, аның өчен исеме Булат Сөләйманов булган кан йөртә без беренче киләбез, ул безнеңке, үзебезнеңке, кардәшебез, янаш торган күрше авылларымныңкы. Бөтен йөрәкләрен яндырып, шушы конференцияда катнашкан правительствосыныңкы кешеләренә, тәгълисләренә дә үзләренеңке теләкләрен белдерделәр. Булат Сөләймановныңкы эшләгән эшен конференцияларда гына күрсәтмәгез, аның торган йортын, өен дә яңатаннан постыру керек дигән сүзне күтәрделәр. Табулдан килгән Галимә Зәйтүнә Тышинских та үзен бик ялгыз тойды әлеге конференцияда. Галимнәр монда берничә генә иде. Күпләр бу конференцияны үзләре өчен кызыклы дип тапмаганнар, күрәсең. Ә бит узган елларда Сөләйман укуларына бөтен Россиядән һәм якын чит илләрдән дә атаклы галимнәр килә торган иде. Бу форматны торгызырга кирәк дип саный Зәйтүнә Тычинских. Необходимость все-таки в таком формате, как научно-практическая конференция, она у ученых существует. Дело в том, что за эти годы сформировалась целая плеяда ученых, не только историков, конечно, но прежде всего, конечно, филологов, которые могли бы принять участие, подумать и предложить свои исследования. Конференцияның төп нәтиҗәсе буларак Карагай мәктәбенә Булат Сөләйманов исеме бирү турында карар кабул ителде. Инсаф Абдулла, София Хайруллина, Татарлар, Төмән. Қазақстан білән шектәш Оренбург өлкәсінің районында әсәкей шик сақшыларына монумент қойылды. Аны әлікке қарбилер өзләрі башла бері. Тонтаналы шарадан біздің хәбәршілеріміз репортажы. Дүрт яқташының бірге армия сафларына олынғанына да нәқ 30 ел болған. Башта бірге оқыдық, дүрт ел бойы біргенлер, 2 ел бойы служиттік. Рифат Гадельшин, Айфеттин, Ильдар, Айем, Ильдар Агафаров. Бірге Калининградта енді 2 ел бойына служиттік. Границада, 21 елына, 30 ел бойы енді, как Калининградтан қайттық біз шында, бармақшы бұл біздің 28 майға, Алла берса, исан болсақ, барып қайтырға. Біз біздің шайсына қарап, границына қарап. Оқыдық бірге 4 ел бойы. Емінен армияда 2 ел бойы қызмет, но біздің армия сплатилы в основном. Армия бізді сплатит етті, үшіна мұна қалды мұна жоқ. Ел сайын, да бір мәтінен точно сейчас істебіз. Мемориал қысқа уақыт ішінде болдырлы. Бір ел әлік ойланған, екі айда ішленген. Хайкалы ясау өзі де харби қызметіні, шик сақшысы боларақ өтуші Илдус Дәулетов ярдәмінде башқарылды. Емаев Александр Борисович бен сөйләштік та, Оренбургта енді біздің главный скульптор областной екігейда ясап, бұйдық мұна әсекегейінді. Бейіклігі енді өзі
2,20 ненака и 1,80 пьедестал. Шу, лай, икай, я садок это памятник на, икатный садок у нас был фундамент ларен, администрация тоже рахматларгам на ахшавидлет для плиткага. Мында аллея славы безом лашага. Игитлер тыныш тормышта да, үзләрен яхшы хезмәткәрләр, шанышлы ире игитлер итеп танытты. Безнең вакытта границада служить тое, хезмәт тое, бик престижный вакыт булды. Модно было раньше служить, защищать последние метры нашей родины. Романтично было. Гайфетдин Мухарамов харби киемендә, билгеләрендә саклаган. Второй степени, минусы первой степени. Минусы старший погранаряды, минусы советские армии. Бүгінгі күнде районда түрлі елларда шик бойы, ғаскарларында Пожалуйста. Хызмет еткен ирегітлер яши. Мен служиттім 89-91 елларны Калининградта, Польсия границада. Кіші әзі енді ол елларны. Или кіші орнына оңшы служиттік мұна, ауырып-тұрып келді, үгіл еруде. 98-2000 год Арменияда служиттім, войсковая часть 23-93. Это айотты шакаллар гына йөрде. Лай кешеләр, диләр, беребешчекләр булмады. Оренбургтан 90 кеше. Әсәкәйдән 6. Хәрби киемнәрдә дә күкрәкләре батырлыкларын донлап кояш нурларында шагылган орден-медальләр тулы. Ирегетләребез бер-берсе белән кочаклашып күрешә, хәл-әхвал белешәләр. Тизлелергә команда булуга хәрби хезмәттәге төгәллек белән алар тигез сафларга басты. Чарага харби ветераннар, предприятие жетекчиләре, юнармия клубы отрядлары, хакимият вакилләре, ауылдашлар җыелды. Монумент стадионның икенче өлешендә урнашкан. Тантанага килүчеләр бу урын яш буында патриотик хисләр тәрбияләүче тагын бер мөһим мемориаль объект булачак, дип белдерделәр. Это дань уважения нашим пограничникам, которые вот в годы войны, 41-й годы первыми приняли на себя бой. Хайкал кую өчен шактый акча кирәк. Әлеге гранит плитәдә, ил чиге баганасы янында, алюминийдан ясалган, шик сакчысы һәм аның сак ите сурәтләнгән. Хайкалны төзүдә актив катнашучыларга рәхмәт хатлары тапшырылды. Вот такой флаг. Илебез иминлеген саклап, шәһид киткәннәр истәлегенә залплар яңгырады. Бер минут тын тордылар. Дон Алейсон тагын да тулыландырып калыккан хайкал чәчәк бәйләмнәренә күмелде. Рәсми эш тәмамланганнан соң балалар җырлар, биюләр башкарды. Хайкал ошы күңелле вакыйга буларак истә калыр. Бу символ алга таба барлык элекеге шик сакчыларын берләштерәчәк. 1983 по 1986 город Высоцк, Ленинградская область, финская граница. Без суда соклада. Танк от Канегина без. Куравиз бетен, бетен миллиардера, шахарлардера бар. Барлык буын сакчыларына дан хайкале. Әсәкәйнең бизәге генә түгел, ә яшьләр өчен тәрбия һәм хатирә урыны да булыр. Дон аллеясына да сукмактан тигез саф белән атлап баручыларның эзе бетмәс. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсаламова, татарлар. Халкыбызның зауыгын, тырышлыгын, зирәклеген, тел байлыгын беләсен килсә, авылларга чық. Салалар милли үзенчәлегебезне саклый торган ушак. Бүген күп кенә авылларның юкка чыгу куркынычы булса да, кайбер татар салаларының чәчәк атып утыруы күңелгә җылылык, өмет өсти. Бүгін біз сізіне шуларының бірсе Татарстанның Көкмәра районында орнашқан Туйынбаш жерлегі білен таныштырырбыз. Хәр дертінде де болса кәсіплі, әшлі де, ялда айта білелердей Туйынбашылар хақында Гүлия Садықова. Хазір мұна өзі бізді инанырбыз. Язманы қарық. Туйынбашының хужасы бар Илфат Фәрит улы Гарипов безне ауыл башына ақшығып қаршы алды. Шушы салада туып өскен. Инде 23 ел дәвамында жерлік башлыған. 21 яшыннан ук ауылыны көтәру, үстіру мақсаты белән янып йөри. Бар хыялы мине төркләндергән чыкты булсалгата да. Ауылдан халык китмәсен, яшьләр калсын. Ауыл инде менә аягындан да басып тора торган ауылга үрелсен дигән планнар белән шуны алып барабыз.
Әбіз ауыл білен танышуны тиреннен, тарих төпкілінден башладық. Аны бізге туын баш егіті, қазір Кукмарада ешеп, түбәк тарихын үйренуші, дүрт китап авторы Фәрит Уәлиев бәйен итті. Ауылының тарихы 1600-ші еллар башынан, 1678-ші елді туын баш ауылында 7 хужалықта 16 ұлы кіші, ұлы ир кіші ешегендігі ескертіп өтілі. Ондан соң ауыл әкірінеп үсе. Туынбаш есімі біздің ауылдан башлана Тойма есімлі. Тойма иніші. Шуңа кірі Тойма башы. Тек революция қадар ол Туынбаш деп түгел Ураскина есімі білен жүртілі. Ол есім 1940-ші елға қадар баралы Ураскина ауылы болып. Ураскина деген сөз ол Ураз деген дотар кішісі есімінен 1678-ші елғы переписті әлі біз Уразының ұлы Ораслан Уразов деген кішіні көрәбіз. Көресің, бұл ауылыны негіздеген кіші, шының әтесі Ураз болған деп. Тізден бізге сүйлегендер оққа қора білен басылашақ. Туынбаш ауыл тарихы китабы әзірінде бастырылағына керек. Бұйыл үшлеп шығарбыз деп үмітленем, де Фәрит Уәлиев. Іздену үшәрі уақытында яңа ашышлар да ясала, шәхісләр барлана. Сұңғы уақыттағына ашықланды. Біздің ауылыбызда болған екен Хасанов Мәннәф абай, граждандар соғышы герой болған. Ол 1919-ші елда соғысшан Қызыл Байрақ ордені білен бөлекленген 10 кішілер біздің ғымымен граждандар соғысы герои біздің районда қойшықланған әлі болып бірінші кіші. Бүгін Туынбаш ауылында 160 хужалық, 505 кіші яшей. Сабылар да туып тұра. 2015-ші елда яңа балалар бақшасы ашыла. 14 кіші қызмет көрсәте. Барсы да Туынбаш ауылынан. Біздің 37 бала ерей, бірсінде бәлекет арайғанда 20 бала, зорлай арайғанда 17 бала. Бұл біздің мұнай шығарылыш болды көптен түгілгіні. Шығарылышта біздің 11 бала мектепке шықтылар. Мұнда ауып барылатырған дәресілі математика, рус тілі, художественное эстетическое развитие, музыкальный, біздің музыкальный күн сайын, қарбір группыда, кішкіне түркімі, ортаншылар түркімі, мәтепке барышылар түркімі. Келешекте балалар саны тағында артсын деген тілек білен біз юлыбызны дәуам еттік. Әтілеклеріміздің шыңға ашырына шик йоқ. Шынки халықның қолы іш біле. Іш болған жерде, яшлер де бар. Кукмарада хүнерлі халық яши, донлықлы итік басушылар да нәқ міне шушы районда. Туынбаш ауылы да ескерме түгіл. Кукмара түбәгендә итек басу тарихы 1860-шы елдан башлана. Әсәйітовлар ғайләсі Туынбашта иң данлықлы итек басушылардан санала. Бір неше буын инде, хатта дистелер буын шөғілләнәбіз. Инде менде бабайның әтесі дәген итек фабрикасында мастер булған. Инде біздің әти белән біздің буынға келіп җитте. Нашушында итекләрне эшләбез. Итеген мин басам, инде астына резин подошваны. Инде әти тегеп утыра инде. Шигуләре инде біздің шигуші апаларымыз бар. Бәйелері, мені бәйелері неші керек? Бәйелеріне келгенде енді. Мысалы, мені бұл үйде кие тұрғаны? Бұлар 700 тересі, 800 тересі ерейлер енді. Енді падаш болар алар. Бұл дейтіклер шигілгенлері 1600-1500. Шигілмегенлері, мысалы, мені мұндайы көпмеге сата аласыз? Бұлар 800-900 тересі. Итеклер Қазақстан, Түркменстан, Башқұртстан яқларынан қайтарылған юннан ішленілі. Әзір таварға сұрау Айруша, Екатеринбург, Мәскәу, Перим, Башқұртстанда, Татарстан районларында көп. Итек басу үшін барлық шартларыны да олар өзләрі бұлдырған. Құшы шмекерлік үшін олып бару үшін біздің бұл ауылда барлық шартлар тудырылған. Бүгін күнде міне 8 юн шкарту сеқы шлеп тұра. Кімдір енді юн ап қайтып сата, кімдір итек бия алып кайтып сата, кемдер инде калып ясый. Менә авыл халкы бер-берсе белән сәүдә итеп, бүген көндә менә шушы эшмәкәрлек эшен алып баралар. Тойма хуҗалыгы эшләп килә, ул инде бик нык аягында басып тора торган хуҗалык. Бүген көндә ул семиналар җитештерү белән шөгыльләнә. Улдагы менә шушы авылны цикләндерүгә, шушы авылны инде әйтик, кешене эш белән тәэмин итүгә безгә бик нык ярдәм итә. Бүген көндә авыл халкы бик күпләп инде мал да сырый. Бигрәк тә менә сөендергәне сыер саннары безнең елдан-ел артуга бара. Ауылда зур игътибарны чисталыкка бирәләр. Газ, су кергән, урамнар яктыртылган, юллар да төзек.
Жәй күні келмәдігіз, жәй башында ауылыбыз шоу шешекке көміле деген еді бізіні қоршы алғанда жерлік башлығы. Хәм біз мұна өзібізді инандық. Ауылда міне бірнеше шақырым сайын мақсус міне шындай ілгішлер ясалған, хәм шындай шүлмәклер ілінген. Тезден бұ шүлмәклерді гүллер шаулап өсешек. Дұрыстында біз міне өзібізді жерлігімізді түрікләндіру бойынша бик көп іштар башқарып келеміз. Шул уақытта енді міне республика көлемінде іштап келуші. Программалардан біз бик нық пайдаланабыз. Міне бүгінгі күнде біз мында шешме түзіп жатабыз. Әлбетте енді мындай жерлер біздің енді спонсорлардан басқа түзілмей. Бұл шешмені енді біздің ауылдашымыз, ауыл қожалығы министр орынбасары Қатрахмаров Елдос Харисұлы тұра енді башында, ол ұйыштыра. Әлбетте оның қызметі біздің ауылын түрлендіру бойынша бик көп. Қатнашабыз мына осы өзара салым программасында. Ғұмумән, бұл ауыл көп сифатлары білән шаққаттырды бізді. Береде қой сиыртқа кірсең де, һәрбірсі не білән болса да шұғылләне. Ялда әйтә білә. Парклар, балалар, спорт майданшықлары, дүрт буалары бар. Һәрбірсіне балықлар жіберілген. Шүп сауытлары қоябыз, түрлі аларға енді киіну шешіну жайланмалары қоябыз. Халық тәртіпті сақтай. Өзің тиріңні түгіп бұлдырған оңышының ұна қадірі зұр шул. Өз ауыларында сұлтан болып яшы тойынбашылар. Көплерге өрнек. Гүлия Садыйкова, Татарлар, Тойынбаш ауылы, Кукмара районы. Құрметлі тамашашылар, бүгінгі мінашулар бір-бір біздің қадірін біліп, оралашып яшарға яссын. Сау болығыз.